Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Сотрясение головного мозга даже есть, ущиб головного мозга даже есть, например, да, открытие перелома костей конечностей. Закон таләпләре. Шәхси хәрәкәт чаралары травматизмны киметү максаты белән колабызда рейд узды. Ут фаҗига китермәсен өчен моны инде үтә саклык белән эшләргә кирәк, ди гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре. Мөһим кисәтү. Коры үләннәрне яндыруның кагыйдәләрен бозу янгынга китерергә мөмкин. Бик кызыклы һәм иҗадлы шундай сорашу өчен бик зур рәхмәт. Татнефть амбассадорлары проекты. Яңа локаль брендлар һәм иҗатны дәртләндерүчеләр берләште. Җәй велосипедлар гадәти һәм электр самокатлары сезоны. Шәхси хәрәкәт чаралары шәһәр мөхитенең гадәти өлешенә әверелде. Әмма популярлык белән бергә травматизм статистикасы да үсә. Травматолог табибларга көн саен тиз йөрергә яратучыларны коткарырга, дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләренә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуны туктату өчен рейдларга чыгарга туры килә. Чираттагысын Алсу Әхмәтҗанова күзәтте. Җәйге сезон дәвамында урам юл челтәре электр самокатлар һәм велосипедлар белән тулы. Ләкин берәүләр йөрүдән ләззәтләнсә, икенчеләре куркынычсызлык кагыйдәләрен онытып чаба. Тизлекне яратучыларның дәртен суыту өчен дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре даими рәвештә профилактика рейдларга чыга. Ответственное соблюдение этих правил. Юл кагыйдәләрен җаваплы үтәү барлык юл хәрәкәтендә катнашучыларның куркынычсызлыгын киметергә мөмкинлек бирә. Электр самокатлар йөртүчеләр кагыйдәләрне җаваплы үтәсәләр, авариялар, җәрәхәтләр санын киметергә һәм барлык юл хәрәкәтендә катнашучыларның уңайлыгын һәм куркынычсызлыгын артырырга ярдәм итер иде. Этих правил поможет снизить количество аварий, травм и повысит комфорт и безопасность всех участников дорожного движения. Травматология бүлеге табибы билгеләп үткәнчә, электр самокатлар катнашындагы аварияларда зыян күргән пациентлар агымдагы сезонда күпкә арткан. Җәйге вакытта көн саен җәрәхәтләр белән төрле яшьтәге 10-15 пациент мөрәҗәгать итә. Димәк, бер айда аларның саны 300 очрактан артып китә. Иң еш куела торган диагнозлар имгәнүләр, баш мие җәрәхәтләре, сынган аяк-куллар. Табиблар билгеләп үткәнчә, электр скутерларының тизлеге сәгатенә 25-30 км җитә. Бу тизлектә асфальтка егылганда кеше җитди җәрәхәтләр ала. Аеруча экипировкасыз булган очракларда. Неосторожно катаются, поэтому травм слишком много. Игътибарсыз йөриләр, шуңа күрә җәрәхәтләр бик күп, алар төрле. Әгәр җиңел имгәнүләр булса, андыйларны биредә кабул итәбез. Калганнарын медико-санитарная часть хастаханәсенә җибәрәбез. Баш мие селкенү, хәтта ачык җәрәхәтләр дә була. Сөякләрнең, аякларның ачык сынулары еш очрый. Часть до дальнейшего лечения. Там основной сотрясение головного мозга даже есть, ущиб головного мозга даже есть, например, да, открытие перелома костей конечностей. Юлда йөрү кагыйдәләре авырлардан түгел. Бары җәяүлеләр кичүен җәяү узу. Тормозга басып, зебра алдында скутердан төшү белән сез берничә секунд кына сарыф итәсез. Ләкин нәкъ менә шул секундлар сезнең гомерне саклап кала, ди дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре. Индивидуаль хәрәкәт итү чаралары куркыныч өчен түгел, ә уңайлыклар өчен ясалган. Алсу Әхмәтҗанова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 21 августта торак коммуналь хуҗалык мәсьәләләре буенча кайнар линия узачак. Халык белгечләргә түбәндәге темалар буенча мөрәҗәгать итә алачак, диелә район хакимияте рәсми сайтында. Бу коммуналь хезмәтләр күрсәтү сыйфаты, түләү исәпләүнең дөрестлеге, күп фатирлы йортның гомуми милкәтен карап тоту, идарәче оешмаларның, торак милекчеләре, ширкәтчеләрнең эшенә кагылышлы сораулар. Кайнар линиягә түбәндәге телефон буенча шалтыратырга була. 843 236 0071. Макс мессенджерында хәбәрләр өчен 965 593 86 64 номерларына яза аласыз. Эш вакыты 10 сәгатьтән 14 сәгатькә чаклы.
Август ахыры уңыш жию һәм бакчаларны кышка әзерләү вакыты. Хәзер авыл җирлекләрендә һәм шәхси секторда традицион шүп ягу сезоны башлана. Кыры үләннәрне бакчада яндыру бүген закон нигезендә рөхсәт ителә. Ләкин гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре кисәтәләр. Үсемлекләрне яндыруның төп кагыйдәләре бар. Бакчаларда халык уңыш җыю белән шөгыльләнә башлады. Бу инде территорияда үлән яндыру сезонына кирдек дигәнне аңлата. Үз йортларында яшәүче күпчелек халык үз территориясендә үләнне, коры сарыны яндырырга гадәтләнгән. Ут фаҗигагә китермәсен өчен моны инде үтә саклык белән эш итәргә кирәк, ди гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре. Белгечләр сүзләренчә, коры үләнне яндырганда еш очрый торган хаталар бар. Мисал өчен, көчле җил вакытында яки коймалар һәм корылмалар янында ут ягу. Бу янгын чыгу ихтималын арттыра. На индивидуальных земельных участках Айрым җир участокларында, бакча участокларында коры үләннәрне, ботакларны, чүпчәрне бер күп метрга кадәр металл савытларда яндырырга мөмкин. Савытны койма, корылмалардан, агачлардан ким дигәндә 7,5 метр ераклыкта урнаштырырга кирәк. Янәшәдә чиләк яки янгын сөндерү җайланмасы, көрәк һәм телефон булырга тиеш. Җиңел янып торган сыйыклыклар белән утны яндырырга ярамый. средства тушения, ведра с водой, песок, земля, лопата. И в руках должен быть телефон в случае, если внештатных ситуаций. Нельзя разжигать огонь легковоспламеняющей жидкостью. Металл савытта ут кабызу теләсә нинди биналардан ким дигәндә 7,5 метр ераклыкта, чокырда биналардан ким дигәндә 15 метр һәм ылыслы урманнан 50 метр ераклыкта булырга тиеш. Ут кабызганчы коры үлән һәм чүпчәрдән ким дигәндә 40 см киңлектәге җир полосасын чистартырга кирәк. Утны караусыз калдыру тыела. Процессны күмер тулысынча сүнгәнче контрольдә тотарга кирәк. За несоблюдение требований пожарной безопасности виновные лица... Янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәмәгән өчен гаепле затлар административ җаваплылыкка тартыла. Бу 5000 сумнан алып 50,000 сумга кадәр административ штраф. Әгәр янгын чыгып башкаларның мөлкәтен юкка чыгаруга китергән булса, анда кеше административ һәм җинаять җаваплылыгына да тартылырга За мөмкин. нарушение требований пожарной безопасности повлекло возникновение пожара и уничтожение чужого имущества, то здесь может привлекаться лицо как к административной, так и уголовной ответственности. Агымдагы ел башыннан районда 136 янгын теркәлгән. Аларда 11 кеше хәлак булган, 4 кеше җәрәхәтләнгән. Янгын чыккан очракта шунда ук 10101 телефоннары аша. Кәрәзле телефоннан 101-112 номерына хәбәр итегез. Шалтыраткач фамилия, исем, адресны төгәл атарга кирәк. Алсу Ахмаджанова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ел көннәрендә Татарстан нефтенең 60 еллыгы исемендәге шәһәр паркы музыка, автор эшләре һәм яңа идеяләр белән тулды. Биредә җирле осталарның дизайнерларны һәм рәссамнарны берләштереп, Татнефть амбассадорлары проекты кысаларында җәйге базар маркет узды. Быел вакыйга кунакларны ассортимент белән генә түгел, яңа фәлсәфәсе белән дә гаҗәпләндерде. Оештыручылар дофамин җәй концепциясен эшләтеп җибәрде. Кунакларга ыгы-зыгыдан арынырга, яңа локаль брендлар ачарга, җирле авторларга ярдәм итәргә һәм якыннарны белән вакыт үткәрергә мөмкин булган киңлек тәкъдим ителде. Быел базар маркет 50-дән артык катнашчыны берләштерә. Үз эшләрен җирле осталар, кием дизайнерлары, һөнәрчеләр һәм рәссамнар тәкъдим итә. Стандарт ярминкәләрдән аермалы буларак монда эксклюзив эшләнмәләр тәкъдим ителә. Оештыручыларга бик зур рәхмәт, бик кызыклы һәм иҗадлы. Шундай сорашу өчен бик зур рәхмәт. Миңа бик охшаны. Я думаю, что эти мероприятия нужны, потому что это интересно как минимум местным жителям точно, вот, и прилежащим тоже. Приятно отмечать, что каждый раз видим каких-то и новых, и стареньких производителей, которые уже выставлялись. Всегда хочется что-то купить, практически никогда не уходим без покупок. Табигый материаллардан ясалган бизәнү әйберләре, интерьер аксессуарлары һәм яшь Татарстан брендларыннан эксклюзив кием коллекцияләре аеруча кызыксыну уятты. Һәр стенд аерым арт-объект буларак бизәлгән иде. Кызыксынучыларга һәр автор үз техникасы турында сөйләде. Аларны һәр кайсын бу эшкә ни дә булса да илһамландыра. Вероника Адгамова заводта эшли, буш вакытында бәйләргә ярата. 2 ел элек махсус бәйләү җайланмасы да сатып ала. У меня летняя коллекция.
Мин җәйге коллекция тәкъдим иттем. Бу Панама, су кыйну киемнәре. Су кыйну киемнәре дә бәйләнгән була алуы күп кеше өчен гаҗәп. Бераз көзгә башлыклар, косынка, шелтәр, шәлләр бар. Мин бер генә бәйли алмыйм. Кәефем нинди булуына карап, нәрсә күреп илһамлануыма карап, төрле әйберләр бәйлим. Я не могу вязать что-то одно. Вот у меня по настроению, это все мое настроение. Базар маркет үзен сәүдә киңлеге буларак кына түгел, ә беренче чиратта үсеш өчен мәйданчык буларак күрсәтә. Кунаклар өчен лекцияләр, остаханәләр һәм психолог белән очрашу оештырыла. Беренче мәртәбә базар маркет 3 ел элек үтә. Бу юлы Татнефть ярдәме белән инициатива беренче тапкыр җәй көне һәм зур мәйданда уздырыла. Компания «Татнефть» стала нашим единомышленником, нашим партнером, которая позволила заявлять нам чуть ярче и больше о себе. И благодаря этому мы растем, расширяемся, и нас узнают много людей. Базар маркет җирле җитештерүчеләр һәм һөнәрчеләрнең кул эшенең җылысын саклап, зур җитештерүчеләр белән көндәшлек итә алуын исбатлый. Чара яхшы сыйфатны бәяләүче, локаль бизнеска ярдәм итүче һәм фикердәшләре белән бергә вакыт уздырырга яратучыларны җәлеп итү нуктасына әверелә. Хосныриева, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Казан мэриясендә республика шәһәрләрендә Апуш татар балалар театр студиясе филиалларын ачу мәсьәләсенә багышланган беренче очрашуы узды. Сентябрь аенда инде Татарстан калаларында шул исәптән Әлмәттә дә кастинглар узачак. Казан шәһәре мэры урынбасары Гүзәл Сәгыйтова Апушның Казан шикләреннән чыгуына шатлануын белдерде. Безнең театр гаиләсе яңа профессиональ педагоглар һәм иң мөһиме сәләтле балалар белән тулылана. Бүген без республикада театр хәрәкәтенең зур киләчәгенә таба беренче бик мөһим адым ясадык дип уртаклашты ул. Шулай Апуш балалар студиясе Әлмәт шәһәрендә үз филиалын ача. Студиядә шәкертләр актерлык осталыгын, сәхнә телен, сәхнә хәрәкәте, вокал белән шөгыльләнәчәк. Барлык дәресләр дә бушка узачак. Шул уңайдан 8-15 яшьлек балаларны 6 сентябрь көнне узачак кастингка чакыралар. Катнашу өчен 3 сентябрьгә кадәр экраннардагы сылтама буенча гариза юлларга кирәк. Кастингта катнашучылар үзләренең сәләтләрен күрсәтә ала. Бу җыр, бию, шигырь уку, уен коралында уйнау булырга мөмкин. Педагоглардан өстәмә биремнәр дә булачак. Бөгелмәлеләр спорт ярата. Физкультурачылар көне дә алар өчен зур бәйрәм. Аның хөрмәтенә энергетик стадионында пляж волейболы, мини-футбол, җиңел атлетика, электрон коралдан ату буенча ярышлар булып узды. Тулырак алдагы сюжетта. Физкультурниклар көне спорт сөючеләрнең барысын да берләштергән бәйрәм. Чара демография милли проектын гамәлгә ашыру максаты белән спорт тормыш нормасы федераль программасы кысаларында уза. Шуңа күрә ярышларда өлкән яшьтәге кешеләр күпкә күбрәк. Алар элек эшләгән компанияләрен тәкъдим итә. Ольга Покоева шуларның берсе. Гомерем буе спорт белән шөгыльләнәм. Барыгызга да спорт белән шөгыльләнергә киңәш итәм. Чөнки спорт ул тормыш нигезе. Галина Шахматова да шулай дип саный. Ул третий возраст исеме астында узган пенсионерлар өчен оештырылган ярышларда актив катнашучы. 69 лет. Миңа 69 яшь. Спорт белән мәктәп эскәмиясеннән шөгыльләнәм. Яшьләргә спорт белән шөгыльләнергә, үз сәламәтлекләрен сакларга киңәш итәм. Телефоннарда хәрәкәтсез утыру начар хәл ул. Иң яхшысы хәрәкәт, спорт белән шөгыльләнү. Бәйрәмнең төп ярышы ГТО мәйданчыгы булды. Биредә теләге булган һәркем комплекс нормативларын тапшыра ала. Шулай ук Скандинавия йөреше, 2000 һәм 3000 метрга йөгерү буенча ярышларда нормативлар исәбенә кертелгән. Сдаю нормативы второй раз. ГТО нормативларын тапшырам. Узган ел тапшырдым. Кызык ярышлар булды. Быел да күңелле. Үз нәтиҗәләремне яхшыртырга карар кылып килдем бирегә. Чараның тантаналы өлешендә һәр программада җиңүчеләргә һәм призерларга грамоталар һәм медальләр тапшырылды. Иң яхшы спортчылар исеменә керүчеләргә ГТО алтын билгеләре тапшырылды. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенгә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.